Добрый день, дорогие друзья, уважаемые гости и наши конкурсанты. Мы рады приветствовать вас на торжественной церемонии закрытия муниципального конкурса профессионального мастерства «Учитель года и воспитатель года 2021». Узган җомга көнне югары яркәйдәге Тәлгат Рахманов исемендәге урта мәктәп базасында ел укытучысы 2021, ел тәрбиячесе 2021 район конкурсында җиңүчеләрне тәбрикләү тантанасы булды. Бәйгедә 12 укытучы, 7 тәрбияче катнашты. Алар 8 февральдән башлап 12 февральгә кадәр үзара көч сынашты. Конкурсантлар ачык дәресләрдә, интернет-ресурслар аша укытуның, тәрбияләүнең заманча процесслары, мәгариф өлкәсендәге үзгәрешләр, тупланган тәҗрибәләре белән уртаклаштылар. Компетентлы жюри каршында ачык дәрес алып бару осталыкларын күрсәтеп, үз анализда ясадылар. Мастер-классларда, түгәрәк өстәлләрдә катнашып, төрле яктан белемнәрен ачып салдылар. Әйтергә кирәк, конкурсантлар арасында күп еллар эшләүче тәҗрибәле педагоглар да һәм яшь белгечләр дә бар иде. Тантанада район финалистларын, аерым номинациялар буенча җиңүчеләрне, актив катнашучыларны район мәгариф бүлеге белгечләре, жюри әгъзалары тәбрикләде. Ә инде иң-иңнәрне котлау өчен сүз район мәгариф бүлеге начальнигы Гөлнара Кашаповага бирелде. Вы вновь доказали, насколько высок статус педагога. И, конечно, этим самым вы внесли свою лепту в развитие дошкольного и общего образования района. Уважаемые коллеги, я желаю каждому из вас крепкого здоровья, больших творческих успехов. И пусть этот успех будет всегда добрым попутчиком по жизни. Счастья, удачи вам всем! Ел тәрбиячесе 2021 исеменә югары яркәйдәге 3-нче балалар бакчасы тәрбиячесе Әлфидә Никифорова. Ел укытучысы 2021 исеменә югары яркәйдәге 4-нче урта мәктәбенең инглиз теле укытучысы Гөлшәшә Хасанова лаек булды. В такого рода конкурсе я участвую впервые за почти свои 10 лет работы в школьной системе, и для меня это стало очень большим испытанием. Я проверяла не только свои профессиональные навыки, но и себя лично, потому что этот конкурс, он требует не только мастерства, но и требует выдержки, терпения. И я бы хотела себя почувствовать в этой роли, посмотреть на ту сторону медали, так скажем, как же конкурсанты такого рода конкурсах себя испытывают, что они ощущают. Это уйма таких ярких впечатлений, уйма новых идей. Я почерпнула из этого конкурса для себя очень много нового. Узнала и познакомилась с большими мастерами своего дела, познакомилась с новыми коллегами, которых я, конечно, видела, но не знала доселе, то есть плотного у нас общения до этого не было. И хочу сказать то, что пожелать, вернее, молодому поколению, чтобы они тоже принимали участие в такого рода конкурсах, потому что работа работы, но иногда нужен вот такой всплеск эмоций, чтобы проверить себя, насколько ты готов к новым испытаниям и как бы получить такое чувство, действительно ли я это смогу, и для себя утвердиться в каком-то либо плане. Для кого-то в профессиональном плане, для кого-то в плане другом, может быть. Для себя я доказала то, что, оказывается, я могу. У меня еще есть какой-то запас энергии, и я могу этим делиться и в больших просторах. И желаю всем удачи. Тоже принимайте участие. Тантанада борлы конкурсантларга мәгариф бүлегенең почет грамоталары, кыйммәтле бүләкләре тапшырылды. Бергә эшләгән коллегалары, дуслары, якыннары чәчкә гөләмәләренә, истәлекле бүләкләргә күмде. Күңелле бәйрәм чарасы мәктәп укучыларының музыкаль чыгышлары белән үрелеп барды. Конкурс тамамланды. Барлык борчулар артта калды. Алда яңа эш көннәре, балалар, дәресләр. Әмма чын укытучы, тәрбияче бер кашанда бер урында гына тукталып калмаячак. Алга таба яңа биеклекләргә үзенең артыннан укучыларын да алып барачак. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.